Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Урманнарга куркучлар һөҗүм итә. Табигать сакчылары бу хакта ни уйлый? Парсыз ефәк күбәләге 300-гә якын йомшак яфраклы агач яфраклары белән туклана, шуңа күрә аларның табигатькә зыяны зур. Шуңа да карамастан, әлеге урманнар яңадан тернәкләнергә сәбәпле дип белгечләр. Бөгелмәлеләр квадрокоптерларны программалаштырачак. Пилотсыз оча торган аппаратлар җыю күнекмәләрен мәктәп укучылары алачак. Әлмәт йөзүчеләре Татарстан Республикасы кубогында җиңү яулады. Калабыз спортчылары 39 медаль отып, команда зачетында беренче булды. Помогает именно большая команда, которая создана именно в этом городе Альметьевск. Әлмәт һәм тирә-як районнарда урманнарга корткычлар һөҗүм итә. Бу мәсьәлә күп кенә әлмәтлеләрне борчуга салды. Табигать сакчылары бу хакта ни уйлый? Бүҗәкләрнең кеше һәм әйләнә тирәбезгә зыяны бармы? Бу һәм башка сорауларга җавапны урманчылар белән бергә Рәдифә Нугманова эзләде. Әлмәт урманчылыгы урманны саклау буенча дәүләт инспекторы Айрат Гыйрфанов сүзләренчә, урманнардагы парсыз ефәк күбәләге һөҗүме турында артык борчылырга кирәкми. Бу проблема урманнар өчен кискен куркыныч тудырмый. Бу бүҗәкләр бернинди дә куркынычлык китерми кешеләргә. Бу урманны ошаучы вредительләр дисәк тә була инде. Алар менә хәзер бабочкага окукливаться итә дә, аннан соң алардан бабочка чыга инде. Бу урман ошавы туктала. Аннан соң инде яфраклар кире восстанавливаться итә, урманнар восстанавливаться итә, яфраклар кире чыгачак инде. Белгеч сүзләренчә, бу бүҗәкнең саны цикллы рәвештә якынча 1-2 елга бер тапкыр тарала. Табигать кануннары нигезендә бу куркынычлар туклану чылбырында урын алган. Алар белән мисал өчен күкеләр туклана. Шулай да хәл урманчылык контроль астында тора. Документация әзерлибез, бар бөтен нәрсәләрне әзерләп бетергәч, аннан положительное решение килсә инде, киләчәк елда без инде нитәбез, обрабатывать итә башлыйбыз. Аны инде обрабатывать итәләр подрядчиклар. Узган ел парсыз ефәк күбәләге белән көрәшү өчен 250 гектар урман эшкәртелгән. Быел белгечләр бүҗәкләр белән көрәшүнең алга таба чараларын билгеләү өчен мониторинг уздыра. Парсыз ефәк күбәләге 300-гә якын йомшак яфраклы агач яфраклары белән туклана, шуңа күрә аларның табигатькә зыяны зур. Шуңа да карамастан, әлеге урманнар яңадан тернәкләнергә сәбәпле дип белгечләр. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Табигать сакчылары калабыздагы шарлавыклы буаларны ләмнән чистарта башлады. Бу эшне менә инде берничә ел рәттән экология һәм төзекләндерү департаменты белгечләре башкара. Департамент директоры вазифаларын башкаручы Адель Галимов сүзләренчә, бу эш кул белән башкарыла һәм сулык чистарганчы дәвам итәчәк. Шарлавыкның мондый хәлгә килүенә эссе һава торышы сәбәпче. Андый чорда су үсемнәр актив үрши башлый. Башка темаларга. Күршебез Бөгелмәнең 2нче лицейында тантаналы шартларда яңа сыйныф ачылды. Анда теләгән һәркем 100 грамм авырлыкта булган пилотсыз оча торган аппаратлар җыю күнекмәләрен ала алачак. Укучылар квадрокоптерларны үзләре программалаштырачак. Бу хакта тулырак махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сөйли. Тантаналы чыгышлар, кызыл тасманы кисү һәм барлык кунаклар да 2нче лицейда ачылган яңа класска юл алачак. 1 сентябрьдә илнең барлык мәктәпләрендә иминлек нигезләре һәм ватанны саклау фәнен кертү планлаштырылган. Анда балалар квадрокоптерларны җыярга һәм эксплуатацияләргә өйрәнәчәк. Мондый мәйданчык балаларны практик хезмәт эшчәнлегенә җәлеп итәргә ярдәм итә һәм инженер һөнәренең абруен күтәрә дип саный белгечләр. Сегодня мы еще раз подтверждаем, насколько... Бүген тагын бер кат 2нче лицейда педагогларның яңа технологиялар кертү үстендә эшләвен раслыйбыз. Бу уку елында авиация системаларын җыю буенча федераль грант тоттык. Мондый мөмкинлек республикада 20 мәктәпкә генә бирелде.
и Яңа сыйныфта өстәлләр һәм шәхси компьютерлар белән эш итү зонасы, ремонт станциясе, 3D печать зонасы барлыкка килгән. Бүлмәләр яхшы яктыртылган, тиз интернет белән җиһазландырылган. Пилотсыз аппаратларны җыю дәресләрен Сергей Дмитриев алып барачак. Ул алдагы елларда балаларны 2нче лицейда робототехникага өйрәткән. На базе школьной Кванториумда робототехниканы балалар 5нче сыйныфтан өйрәнә башлый. Хәзер машина төзүенә кереп китәбез, очучы аппаратларны өйрәнә башлаячакбыз. Быел мин һәм тагын 2 педагог Лоиш районында федераль программа нигезендә укыту күнекмәләрен алып кайттык. Аларны куллана башлаячакбыз. Классларда очу аппаратлары өчен сынау зоналары бар. Квадрокоптер белән идарә итү өчен укучыларга видеошлемнар биреләчәк. Аппаратсыз күнегүләр ясарга теләүчеләр өчен виртуаль чынбарлык центлары каралган. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының бизнесқа хезмәт күрсәтү үзәгенең туган көнен зур гаилә бәйрәме форматында бәйрәм итү яхшы традициягә әверелде. Россиядә быел игълан ителгән гаилә елы да искәрмә булмады. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында гаиләләр өчен зур чара узды. Толырак алдагы минутларда. Бизнесқа хезмәт күрсәтү үзәгенең туган көненә багышланган бөтен гаилә өчен бәйрәм традиция буенча аллар өчен дә, кечкенәләр өчен дә зур вакыйгага әверелде. Кунаклар өчен төрле активлыклар белән программа әзерләнгән иде. Аларны мастер-класслар, эстафетлар, уеннар, музыкаль чыгышлар һәм башка күңел ачулар көтте. Инде 9 ел дәвамында бизнесқа хезмәт күрсәтү үзәге Татнефть гаиләсенең бер өлеше булып тора һәм компания вәкилләре булган төбәкләрдә җитештерү эшчәнлеген тәэмин итүгә зур өлеш кертә. За прошедшие 9 лет проведена огромная работа. Соңгы 9 елда зур эш башкарылды. Предприятие саны бүген 2700 кешедән артык, 30дан артык бүлекчә булдырылды. Планнарда тагын да яхшырту, сыйфатны күтәрү, үсеш. Бизнеска хезмәт күрсәтү үзәге структурасы бераз үзгәрәчәк дип күз алдында тотабыз һәм клиентлар базасы артыр дип өметләнәбез. Расширять контур своих клиентов. Бизнеска хезмәт күрсәтү үзәге югары җитештерү күрсәткечләре, уңышлар һәм төп кыйммәтләргә, гаиләгә, дуслыкка һәм коллективлыкка сакчыл мөнәсәбәтне тасвирлый. Һәрбер хезмәткәр үзенең көндәлек хезмәте белән компаниянең уңышына ярдәм итә, потенциалын һәм конкурентлык сәләтен арттыра. Центр обслуживания бизнеса сегодня огромный, большой коллектив. Расположен на самом деле в Бизнеска хезмәт күрсәтү үзәге бүген зур коллективтан тора. Ул республиканың да, илнең дә төрле шәһәрендә урнашкан. Бүген бизнеска хезмәт күрсәтү үзәгенең танылуы да шактый зур, чөнки без тышкы базарга да чыгабыз. Һәм шушы факторларны гомумән күз алдында тотып, без шундый гомум шәһәр бәйрәме ясарга карар иттек. Общегородской праздник для всех, для всего населения города Альметьевска, ну и близлежащих населенных пунктов. Это организация, которая является кровеносными сосудами. Бу оешма барлык кирәкле процессларны тәэмин итә һәм барлык бизнесларны агымнарны үзара бәйли. Профсоюз комитеты исеменнән, шәхсән үз исеменнән барлык бизнес хезмәткәрләрен бу искиткеч бәйрәм белән котлыйм. Все потоки. Антонина һәм Альберт Гафуровлар бәйрәмгә эш балалары белән генә түгел, әтиәннәре һәм туганнары белән килгән. Мондый күркәм традицияләр тормышны бай һәм кызыклы итә, матур истәлекләр тудыра диялар. Каждый год этот праздник проходит масштаб. Ел сайын бу бәйрәм зур күләмдә уза. Без аңа килергә яратабыз. Балалар өчен дә бик кызык, чөнки алар өчен махсус зоналар бик күп. Мастер-класслар оештырыла, үзебезгә дә кызык. Позитив белән өйгә кайтабыз. Знаете, как принцип Татнефти, мы команда. Эти праздники сплачивают коллектив. Татнефть компаниясе һәм Татнефть профсоюз оешмасы ярдәм белән оештырылган бәйрәм кунакларга якты эмоцияләр, онытылмаслык тәэсирләр һәм матур кәефле итте. Кунаклар билгеләп үткәнчә, бу көн һәркемнең күңелендә күркәм вакыйга булып истә калачак. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең алтын тавышы шәһәребездә әле танылырга өлгермәгән талантлары белән таныштыручы проект. Ниһаять, Луч телекомпаниясының 33 яшенә багышланган вокаль бәйгенең финалына да җиттек. Аның икенче этабында финалистларыбызны нәрсә көткәнен Ләйсән Галиева сөйләр. 21 финалист биргә үз талантын тәкъдим итәргә җыелды. Сәхнә артында дулкынлану сизелә, гаҗәптә түгел, чөнки камералар алдында, якты прожекторлар астында тер тавышка җырлау, хәтта профессиональ артистлар өчен дә җитди сынау. Ә безнең конкурсантлар барысы да музыкаль белемсез. Бәйгенең уникальлеге дә нәкъ шунда. Алар бу адымга Әлмәтнең алтын тавышы исеме өчен көрәшергә карар итте һәм һәрберсе чыннан да үзләренең кыюлыгы һәм җырны яратулары белән соклануга лаек. Төзелеш өлкәсендә эшләүче Илмир Ямалиев та шул фикердә.
Idil'in buyuları, şallap ağa suları, şul yaparga sizin yanıga alıp bara uyların. Benim özümнің образование болмағаштан, думаю, bu benim шанс şu проектта өзімді көрсеттерге. Бәлки кім біле бит, келешекте şu проектта көріп алып, яңа үрлер яуларға. Мұндай проектта мен бірінші тапқыр қатнашуым. Әлбәттә мұндай луч компаниясында қатнашу өзі бір бақыт. Har кішіге тілем şu проектта қатнашырға, келешекте өзләрінің мақсатларына ерішірге. 72 яшындагы катнашучыбыз Сәвия Сәлимгәрәева Камы Исмәгыйль авылыннан кичкенәдән ук ул җырларга яраткан. Сәламәтлеге белән булган авырлыкларына карамастан безнең проектыбызда катнашырга карар итә. Sizden haber kelgeçten men bek de süyündüm, şatlandım, dertlenip gittim, kanatlar üstken kebek buldu. Bu proyekttan soň jiňsem de, jiňmesem de men barabir da özümniň jırlawymny, özümniň muňlarymny awuldaşlaryma, balalaryma, tuganlaryma багышаячакмын. Катнашучыларның иң-иңнәрен сайлау жюри кулларыннан гына тормый. Сездә безнең тамашачыларыбыз яраткан җырчыгыз өчен ВКонтакте социаль шелтәрендәге төркемдә 5 июльдән 7 июльгә кадәр тавыш бирә алачаксыз. Сезнең тавышыгыз җиңүче исемен билгеләргә мөмкин. Сагынып яна йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен, яшьләр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа бар юлымда үзә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Төрле балапана сыйдыра битер йөрәк. Иңдә теле булыр өчен миңа син генә кирәк. Төрле балапана сыйдыра битер йөрәк. Иңдә теле булыр өчен миңа син генә кирәк. Әлмәт спортчылары чираттагы тапкыр яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Калабызда йөзү буенча Татарстан Республикасы кубогы узды. Ярышларда безнең шәһәр исеменнән 18 спортчыдан торган команда чыгыш ясады. Алар барлыгы 39 медаль яулады. Әлмәт шәһәре командасы команда зачетында җиңеп, Татарстан Республикасы кубогының абсолют җиңүчесе булды. Алар белән безнең төшү төркеме аралашты. Татарстан Республикасы Кубогы республиканың алдыңгы yüзүчеләрен җыя торган мөһим вакыйга. Узган ярышлар нәтиҗәләре буенча 18 әлмәт спортчысы шәхси дисциплиналарда 33 медаль яулады. 15 алтын, 12 көмеш һәм 6 бронза медаль. Эстафета йөзүендә 3 алтын һәм 3 бронза. Барлыгы 39 медаль. В этом году у нас подготовка началась уже с января месяца. Быел бездә әзерлек инде гыйнвар аеннан башланды. Спортчылар Волгоградка җыенга бардылар. Аннары балалар Кыргызстанга җыеннарда катнаштылар. Әлеге сәфәр Әлмәт шәһәре йөзү федерациясе спонсорлыгы ярдәме белән чынга ашты. Моның өчен аларга зур рәхмәт. Бу әзерләнүләр безнең командага чыннан да ярдәм итте. Благодарность. То есть этот сбор действительно помог. Соңгы 5 ел дәвамында Әлмәт командасы Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университеты җыелма командасына гына оттырып, республика кубогында һәм чемпионатында 2нче урынны ала торган булган. Бороться с таким составом, со студентами, которые поступают в ВУЗ, они все мастера, кандидаты, международники. Мондый состав белән югары уку йортына керүче студентлар белән керешү бик авыр. Ләкин быел без үз бурычыбызны үтәдек, җиңүгә лаек булдык. Минемчә, безнең команда профессиональ рәвештә үсә, ләкин профессиональ яктан үсүгә тренер түгел. Нәкъ менә шушы Әлмәт шәһәрендә булган зур команда ярдәм итә. Не тренер, помогает именно большая команда, которая создана именно в этом городе Альметьевске. Әлмәттә йөзү үсеше өчен барлык шартлар да тудырылган. Безнең спортчылар республикада гына түгел, аннан читтә дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Алар арасында йөзү буенча спорт мастеры Реналь Нәҗипов та. Но это было уже наконец, так сказать. Ниһаять, шулай дип әйтер идем. Чөнки без озак вакыт күптән көтелгән беренче урынны ала алдык. Билгеле булгач, әлбәттә, барысы да шат иде. Конечно, были все рады. Яхшы нәтиҗәле йөзүчеләр арасында Мария Магдеева да бар. Ул 5 дистанциядә катнаша һәм һәр кайсында призлы урыннар ала. Бу бик зур хезмәт һәм җитди физик әзерлек ди Мария.
Без бик озак, бик авыр әзерләндек. Бу ярышка кадәр Россия беренчелегенә, федераль округ беренчелегенә бардык һәм һәр җирдә урыннар алган идек. Моннан тыш президент указы белән физик культура һәм спорт өлкәсендәге хезмәте, күп еллык намуслы эше өчен Ринат Шәйхәттаровка Россия Федерациясенең атказанган физик культура хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, Миллинә Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.